Рейхан Габдуллина Мәйсәрә ролен башкаручы яшь актриса. Казан дәүләт мәдәният институтының соңгы курс студенты, Татарстанның ат казанган артисты Минвәли Габдуллинның кызы. Җаваплылык, мондый рольне уйнау минем өчен бик зур тәҗрибә булыр иде. Һәм әлбәттә шундый зур артистлар белән уйнауыма мин бик шатмын. Зәңгәр шәлдәге Булат ролен инде 9 ел рәттән Ришат Әхмәдуллин башкара. Сөйгән ярын уйнаучы актрисалар исә шактый еш алышынган. Рейхан Габдуллина аның 3нче Мәйсәрәсе. Әйтеп киткәнемчә, ул бик гибкий актрисага охшаган. Аның белән эшләү җиңел. Минем шәкертем, ул инде 4нче курста укый, 4нче курсны тәмамлый быел. Ул башта музыкаль колледжны тәмамлаган иде. Вокал буенча, шуңа күрә ул тавыш буенча мин борчылмыйм, әлбәттә аның укытучысы буларак борчыла. Камал театры оркестрында да үзгәрешләр. Анда хәзер яңа дирижер. Бу вазифаны узак еллар дәвамында башкарган танылган уста Фуат Абубәкеров урынына Данияр Соколов килде. Ул креатив дирижер һәм музыкант буларак билгеле, Хәйрия фонды директоры булып та тора. Много планов. Без театр оркестрын зур проектларда, шәһәр үткәргән музыкаль чараларда актив катнаштырырга планлаштырабыз. Артистлар белән бергә яңа юнәлешләр ачарга, моноспектакльләрдә куярга телибез. Оркестрга яңа көч килде, яңа яңгыраш. Без моңа бик куанабыз, бик сөенәбез. Оркестрның элекке җитәкчесе Фуат Абубәкеров театрда киңәшче булып кала. Лиана Бахтиева, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.